Авылыма кайткач. Гөлсинур Галәвиева. Авылыма кайтсам әллә нишлим. Танымаслык булып үзгәрәм. Кычкырып җырлыйсым килә. Нур бөркелә минем күзләрдән. Туфрагын кулларыма алам. Балачагым исән иснәргә. Авылымның бер баласы бит мин. Китсәм дә мин чыгып читләргә. Сагынып кайтам авылымны. Әтием, әнием вафат булса да, туганнарым, дусларым бар бит. Балачагым калган авылда. Туган якның табигаты матур, кешеләре якын күңелгә. Иркәләнеп йөрсәң иде, туган якның йомшак җилендә. Сагындыра дуслар, туган яклар, бик күп еллар инде үтсә дә, күз алдымда тора үсмер чагым, кызларым, оныкларым үссә дә. Сагындыра мишә буйларында, үсеп утырган хәтта таллары, шелтерәп аккан чишмә тавышлары, җырлы моңлы сабан туйлары. Җәйләр җитсә сагынып кайтам, балачагым калган авылыма. Төшләремдә күрәм, хыялымда йөрим, каз бәбкәсе үскән болында. Сагынам дуслар, яшәрмим, җиләкле болыннарны, көтү көткән басуларны, чәчәкле тугайларны.